1 декабрга тиклем һәр граждан милек халымын түләргә бурыслы. Ошоға ярашлы октябрь айынан башлап халым квитанциялар таратылды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Халым түләү тәртибе турында тулырак мәгълүмат иткерү өчен бүген без федераль халым хезмәтенең Башкортстан буенча белгесе Гөлсем Мортазинаны сакырдык. Һаумыгыз. Гөлсем Гөлмезовна, бына милек халымы тибез, уларга нимәләр инә, тәүдә шуга сыклык индереп үтәйек. Милек халымы уларга ер, еңел автомобильдер, тракторлар, комбайндар һәм дә милек имущество әйтәгәндә шулар инәләр. Ә нисә яшьтән түләй башлайлар был милек халымын? 12 яшь тулу менән нисегрәк? Милек халымды халым түләүчеләр өлешендә була икән, шул вакыттан алып түләнә инде. Ягъни милектең хуҗаһы булып һаналу менән был соракта без әсәлек капиталына алынган йорттар, фатирлар һәм башкаларны күз уңында тотабыз һәм ундагы бәләкәй генә балалар да димәк милек халымын түләргә бурыслы. Әйе, дөрес. Ә бына был милек халымына бәйле һезгә ешрак нинди һораулар менән мөрәҗәгать иттеләр? Телефон буенча халым түләүчеләр еш кына пенсияга тиклем шәхесләр турында, физик шәхесләр турында нинди ташламалар бар дип һорау бирәләр. Күп балалы гаиләләр турында ташламалар турында күп һорау бирәләр. Һәм дә менә түләү хакы да алдык. Кадастр хакын кайдан алдык? Ништәп улай күп дип һорау бирәләр. Шул һораулар күпселек килә инде. Бына кадастр хакына бәйле сынапта әгәр дә риза булмаһаң, бындай күләмдәге халым менән нимә эшләргә, нисек төзәтергә мөмкин һәм гомумән нисек тикшерергә? Кадастр хакын Росреестрның официаль сайтына инеп, кадастр номерын вводить итеп, кадастр хакын белеп була инде. Әмма кадастр хакы менән риза түгелһегез икән, уже анда инде судка мөрәҗәгать итәргә кирәк, тиешле документларны йыйып. Тәртип димәк ниндидер расланган бар. Кайдалар мөрәҗәгать итәргә, Росреестрга мөрәҗәгать итәргә һәм инде артабан ошондай тәртип буенча эшләргә. Бына транспорт халымына килгәндә, уның буенча күп балалы гаиләләр ташламадан файдалана, тагын нинди үзгәрешләр бар? Транспорт халымына менә күп балалы гаиләләр 2019 елдан ала башланылар. Уны алыр өчен халым органнарына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Күп функциялы үзәккә мөрәҗәгать итәргә кирәк, МФЦ дип әйтәгәндә. Гариза менән һәм балаларның таныклы турында таныклыгын алырга кирәк. Әйе, шул документларны алып, һәм дә безгә тиешле выгрузка дип әйтәгәндә информация килеп төшә. Әмма мин физик шәхесләрдә кәңәш итәрмен, шул документларны халым органнарына алып килһеннәр дип. Чөнки бу автоматик система түгелме, һәм система? Бу автоматик система, әмма барбер дә бу автоматик система булгас та кеше факторы бармы? Әйе, чөнки баягы то выгрузка дөрес булмай, то теге туган көндәре дөрес булмаймы? Шундай нидер дөреслектәр булмаган, аңлашылмасалыктар килеп сыкһа, инде халым килүе мөмкин, халым хаттар. Шул документларны үзегезгә алып килергә сөтки кәңәш итәргә димәк. Шулай да транспорт халымын түләүдә тагын нинди үзгәрешләр бар, шул турында әйтеп китәгез инде. Транспорт түләмендә менә хәзерге яшьтәр тибәтәгендә газ оборудованиеларын куялар. Һәм менә шул оборудование килгәндә күптәрнең һораулары бар. Күптәре бит белмәй, нинди уларга ташлама бар икән. Менә әгәр дә еңел автомобильгә газ оборудованиелары куелган икән, онда ул автомобиль 150 ат көсеннән дә күп түгел икән, тиешле документлар менән халым органнарына килеп, оешмаларына килеп, гариза язып, 50% ташлама ала аласыз. Күп балалы гаиләләр өчен ташламалар турында бераз әйтә биргәйник, тагыла интекләбрәк тукталып китә генә, нинди ташламаларга өмет итә ала бундай гаилә? Күп балалы гаиләләр
ердән 6 сотыга ташламалар, һәм дә менә үзенең милегендә 10 соты ерләре бар икән, улар 6 сотыга ташламалга 4 сотыгына һалым түләйдер инде. Һәм милеккә килгәндә, онда фатирдан 5 квадрат метрга һәр бер балага ташлама бирелә, шәхси йортка 7 квадрат метр. Һәм дә анан өстәп 20 квадрат метрга ташлама бар итенде. Һәм менә дөйемгә караганда 80 квадрат метр булһа, өс балалы гаилә булһа, 15 квадрат метр, 20 квадрат метрді алып таштап, 45 квадрат метрға көп гаиләле балаларға һалым түләй димәк. Әйе, кагыды килә инде. Транспортка караганда әйтеп үттек бул туралы. Әйе, һәм менә автобустарга күп балалы гаиләләргә 125 ат көсенә толганса ташлама бирелә. Бына пенсиялды яшендәгеләргә, уларга нинди ташламалар, бәлки бер кәңәштәр шулай иткерергә уларга карата? Менә пенсияга тиклем физик шәхестәргә уларга шул ук ер һалымыннан 6 сотыга ташлама бирелә һәм милеккә тулыһынса бирелә. Әмма монда әйтеп әйткә килә инде, әгәр дә физик шәхестең 2 фатиры бар икән, һәм бер шәхси йорт, уга ташлама бер шәхси йортка һәм бер фатирга гына бирелә. Икенче фатирына уга уже кагыт түләү кагыды килә. Тулыһынса инде бернидә ташламаһыз. Әйе. Бына әйтеп үтүебезчә, октябрь башынан һәр кемгә бына почта аша квитанциялар җибәрелде, хаттар җибәрелде. Бына бүген күптәр электрон почтадан файдалана. Хаттар нисек килә? Электрон почтага килһә, шәхси кабинетка электрон адрестагы почта аша килмәйме? Гомумән кагып хат килмәйме? Нисегрәк эшләнә? Әллә икеһе дә киләме уларның хаттардан? Шәхси кабинетка әгәр дә физик шәхес теркәлгән икән, улар түләү кагыдын электрон рәвешендә ала инде. Менә кемдер теркәлмәгән икән, уларга түләү кагыды почта аша килә. Әмма менә әйтеп үткә килә, кемдә шәхси кабинетны куллана, әмма теләге юк икән электрон формаһында алырга, уларга тиешле гариза язып, һалым органнарына ибәргә кирәк. Кагыт форматта алырга? Әйе, кагыт форматта алырга, паспорты менән килеп һалым органнарына гариза язырга кирәк. Шәхси кабинетта шунда ук түләргә мөмкинме, әллә махсус икенче электрон порталларда файдаланырга кирәкме? Шәхси кабинетта түләүгә әлбиттә мөмкин, чөнки анда һалым органнары менән бәйләнеш бар, димәк, турадан-тура. Әйе, бәйләнеш бар банктар менән. Онлайн сервистар аша түләп була. Бына хәзер QR-код аша түләү бик популяр һәм уңайлы ла. QR-код аша түләп буламы? Әйе, QR-код хәзер элек һалым түләү кагыды менән квитанциялар ибәрелә торгайны. Хәзер менә электрон сервистар алга атланы инде, һәм менә хәзер адакы 200 ел һалым түләү кагыдларында QR-код менән штрих-код кына ибәрелә. Һәм менә шәхси кабинет аша я QR-код менән түләнһә, һалым 200 сәгать исендә килеп һалым органнарына лицога утыра инде. Бына әгәр дә без берничә төрен һананык электрон шәхси кабинетка һалым тураһында белешмә килеү мөмкин, я булмаһа хат формаһында, кагыт форматында дип. Бына кайһы берәүләр теге форманы был форманы алмаган, бына бул осракта квитанция килмәгән осракта. Нимә эшләргә, кайда мөрәҗәгать итәргә? Уларга Россия почтаһына отделенияларына барып алырга кирәк, яки һалым органнарына, күп функциялы үзәккә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Инде бына һанаулы гына көндәр калды, бер аздан самаһа гына ошо арала без түләп өлгөрәбез мәгәр квитанция килмәгән булһа. Әлбиттә, ошо көндәрдә һалым органнарына барһагыз, операцион залда тиешле инспекторлар yetkiliкле утыра инде, һәм улар булган һалымнарны хәл итәргә ярдәм итә, димәк. Әйе. Ягъни 1 декабрьдән һуңламаенча түләргә мөмкин. Әгәр дә инде 1 декабрьгә тиклем түләмәйбез икән һалымда, бул осракта
Нимә, нисек, нинде яуаплылык? Ондан яуаплылык бармы? Онда яуаплылык бар, чөнки 2 декабрьдән алып безнең физик шәхестәр бурыслар рәвешенә инәләр. Һәм уларга требование йөрәт дип әйтәйгәндә һалым органнары анда һалымына кушылып пени йөрелә. Һәм менә шул требование буенча һалым түләүчеләр түләмәй икән тиешле һалымдарын, шуннан шул кагыдарды мировой судтарга җибәрәләр. Һәм шул карарды постановление менән инде суд приставларына җибәреп, суд приставлар эш Аса. Эш аса һәм дә зарплаталарынан Алым калына димәк. Зарплаталарынан алып калына. Һәм дә уларның мөмкинчелекләре күп. Улар банк карталарын бикләйләр. Һәм менә кемдер йылы яктарга усалар аэропортта сикләүләр. Бына ошо аэропортта нинди сумма һинең бурысың булырга тиеш? Нисә һум бурысыңдан башлап һине сителгә сыгармайлар? Анда 10 меңдән дә күбрәк булһа, аэропортта шул сикләүләр бар инде. Бына бул бурыстарың хакында кайдан белергә? Был бурыстар турында менә әйтәйгәндә шәхси кабинет бар. Һәм менә күпселек хәзер физик шәхесләрнең портал государственных дигән бар. Һәм дә шул портал государственных услугтан пароле менән шәхси кабинетка инеп, хәзерге менә көндәрдә һалым түләп була. Шул кагыды распечатывать итеп, QR кодты алып түләп була. Я булмаса шул ук электрон шәхси кабинетта әйтүгәсә кулланып, файдаланып был һалымды түләргә мөмкин. Шулай итеп, тамашачыларга нинди теләктәр yetkерәсегез? Һалымдарды вакытында түләргә инде. Ошо көндәрдә бер ирзат шылтыратты телефондан. Менә мин Сибир тарафтарында эшләйм. Минең картамда япкандар приставлар. Нисек итеп тизрәк асырга, чөнки мине кайтарга кирәк дип. Һәм дә менә шундый ситуациялар булмаһын өчен Аның бурысы булган димәк. Аның бурысы булган, асып карап әйтеп ул түләп куйды, әмма без приставлар менән тоже шул электрон рәвештә эшләгәс, ул электрон касан барып яткансы берничә көн үтә инде. Шуның өчен бурыстарды, хәзер һалымдарды вакытында түләп барайык дигән Шундай теләктә димәк. Теләктә. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, безнең студияла федераль һалым хезмәтенең Башкортстан буенча 30-нчы районара инспекциясының бүлек итәкчесе Гөлсем Муртазина булды. 2020 елга һалым түләү тәртибе турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.